Дуслар, менә яз җитте. Яз җитүгә бер кат җирләр, болыннар, кырлар кардан арчылып, басулар ачылгач, безнең элек-электәннән әби-бабаларыбыз кызыл йомырка бәйрәм үткәргәннәр. Моның өчен йомыркаларны буяганнар. Буяу өчен табигый кул астында булган буяуларны кулланганнар. Ул инде әлбәттә суган кабыгы һәм менә икенчесе каен яфрагы. Хәзер инде без буяу әзерлибез. Моның өчен менә суган кабыгын айрым, каен яфрагын айрым кайнаган суга салып, анда йомыркаларыбызны салачакбыз. Менә безнең йомыркаларыбыз шушылай әзер булды. Нәкъ шушылай әйтер безнең электә, хәзер дә кайбер Татарстанның кайбер районнарында бу йола сакланган. Бу йомыркаларны шушылай кичтән әзерләнгән йомыркаларны балалар кояш белән бергә торып, иртә таңнан өйдән өйгә кереп, яхшы матур теләкләр теләп, шулай йөри торган булганнар һәм әле хәзер дә әйтергә кирәк йөриләр. Сезнең дә күңелегездә балаларыгызны сөендерим дигән теләк булса, шушылай рәхәтләнеп йомыркаларны маныгыз, балаларны сөендерегез һәм яхшы матур бер-беребезгә теләкләр теләгез.